Мен сұрайсым келген еді, өз изоляция режимында халықны қабыл етесізме сіз? Я вас не совсем понимаю. Бу Мәдәният министрлыгының кабул итү телефон номерынан яңгыраган җавап татарча белүчене дә таба алмадылар. Шундый хәл Мәгариф министрлыгында да татарча аңламаган тавыш бөтенләй трубкасын ыргытты. Сіз өз изоляция режимы вакытында Говорите, пожалуйста, по-русски. Сіз татарча белмисез? Нет. Есть люди, которые знают татарский? Перезвоните, пожалуйста, ладно? Во сколько надо перезвонить? Гәрчә министрларның кабул итү номерлары дәүләт хезмәтен күрсәтүнең бер төре. 80 яшьлек татар әбисе дә, татарча сөйләшергә күнеккән яшь кеше дә үзенә җайлы дәүләт телендә соравын бирә алырга тиеш. Аны беләсезме, это самое, сез былай гына сөйләшәсегез килсә, ул, конечно, урыс кешесе. Транспорт министрлыгы татарча сөйләшә алучы белгеч белән тоташтырды. Баксаң, социаль тармак өчен җавап бирүче оешмаларда татарча сөйләшүчеләр күбрәк. Ә иң яхшылары авыл хуҗалыгы һәм җир мөлкәт министрлыгы булып чыкты. Сайтта барсы да язылган. Сайттан укый аласыз. Без Татарстанның 18 министрлыгына да шалтыратып чыкты һәм менә нинди нәтиҗә. Бары 7 министрлыкта гына безгә татарча җавап бирә алдылар. Димәк, яртысы да татар телендә хезмәт күрсәтә алмый дигән сүз. 5 дәүләт оешмасында сәламәтлек саклау, спорт, сәнәгать, яшьләр, икътисад министрлыклары аңлый, ләкин урысча җавап бирә. Калган 5 хөкүмәт органында цифрлы үсеш, мәдәният, урман хуҗалыгы, мәгариф һәм социаль яклау министрлыкларында татарча аңламыйлар да, сөйләшмиләр дә булып чыкты. Вы же спросили, если не ошибаюсь, вот отпускаем ли мы сотрудников, правильно? Нет. А уточните, пожалуйста, по-русски ваш вопрос. Вы во время самоизоляции принимаете граждан? Вот я извиняюсь, я не сразу поняла ваш вопрос. Ике дәүләт телен белмәгән белгечләр белән аралашу гражданнарны менә шундый аңлашылмаучанлыкка китерә ала. Министрлыкларның рәсми сайтларында карыйк. Без бу турыда ел башында сөйләгән идек. Ул вакытта 11 министрлыкның сайтындагы татарча нускасы русчасына караганда берничә көнгә соңга калып тутырылып баруын ачыкладык. Бу юлы бераз уңай күренеш бар. 18 министрлыкның 11-ен яхшы дип бәяләргә була. Ләкин мәдәният һәм спорт министрлыкларының татарча хәбәрне 4 көнгә соңга калып белүләре аларны бизәми әлбәттә. Мәгариф белән икътисад министрлыгы сайтларының татарча версиясе дә бер көнгә калыша. Сүз уңаеннан ел башында икътисад министрлыгы сәхифәсенең бер айга якын татарча бернинди хәбәрдә урнаштырмаганын ачыклаган иде. Хәзер бу сайтта бераз алгарыш бар, ләкин барлык материалларның да татарчасы юк. Ә менә цифрлы үсеш министрлыгы шул кадәр игътибарсызмы? Татарча версиясендә үз министрлыклары исемендә дә тупас хата җибәргәннәр. Ләкин татар теленә булган мөнәсәбәтне министрларның бу телне үз эшендә ничек куллануы шул исәптән интервьюлар бирүе дә күрсәтә. Нәкъ бер ел элек без мондый тикшерүне бераз үткәргән идек. Ул вакытта хөкүмәтнең 8 әгъзасы гына ирекле рәвештә татарча сөйләвен ачыкладык. Дөрес, инде хөкүмәт бераз яңарды, үзгәрешләр дә бар. Төзелеш министры Ирек Файзуллин урынына килгән Фәрит Хәнифов татарча иркен сөйләшә. Авыл кешесе шушындый ук ишек алдына чыгарга тиеш. Һәм дә инде менә шәһәр кешесе дә шундый ук ишек алдына чыгарга тиеш. Татар телле Марат Әхмәтов урынына килгән Марат Җаббаров та татарча интервью бирә. Әйткәндәй, бүген авыл кибетенә керсәң, бүген авыл кибетендә бөтен әйбер бар. Цифрлы үсеш министры булып килгән Айрат Хайруллин, элекеге министр Роман Шайхетдинов кебек һаман татарча интервью биргәне юк әле. Я хочу пожелать людям здоровья, берегите себя, берегите своих близких. Ә менә беренче вице-премьер Рөстәм Нигъмәтуллин, вице-премьер Ләйлә Фазлыева, сәнәгать министры Альберт Кәримов, транспорт министры Ленар Сафин шактый эшләүләренә карамастан журналистларның соравына татарча җавап бирми. Инвестиция үсеше агентлыгы җитәкчесе Талия Миннуллина инглиз телен су кебек ишсә дә, татар телен инвестиция җәлеп итә алучы тел итеп күрми ахрысы. Татар телен инкар итүче дәүләт оешмалары, активистлар күзәтүендә 9 ел рәттән мин татарча сөйләшәм акциясендә тяжело с татарским антипремиясе бирелә. Быел ул Татарстан стат оешмасына эләкте. Россия статистикасы федераль хезмәтенең Татарстан идарәсе сайты чыннан да бер телдә генә эшли. Татарстан стат оешмасы, без федераль хезмәт, без бер дәүләт телендә куллансак ярый дигәнрәк фикер җавап хаты җибәрде, ләкин бу безнеңчә Татарстан конституциясе, Татарстанның дәүләт телләре турындагы канунны исәпкә алмыйча эшләү. Моңа кадәр кара исемлектә Универсиада дирекциясе, электрон хөкүмәт, симфония оркестры, опера һәм курчак театры, Казан Кремле, халык контроле, үзәк сайлау комиссиясе, Россия тимер юллары, экология министрлыгы, Казан экспо күргәзмә залы эләккән иде.
Нәтиҗәсе бармы? Миңа калса тенденция яхшы якка. Мәсәлән, берничә ел элек тел активистлары Татарстан министрлыклары, ведомстволары, муниципалитетларын тикшереп, мониторинг уздырып, татар телен ничегрәк кулланалар икәнен анализлап, рейтинг оештырды һәм ниндидер ажиотаж да булып алды һәм менә соңгы бер елда Татарстан хөкүмәте квартал сайынмы, ай сайынмы гомумән дәүләт телләре турындагы канунның гамәлгә ашыру комиссиясын булдырды. Коронавирус башлангач та Татарстан хакимияте яңа рәсми сайт булдырды. covid19.tatarstan.ru сәхифәсе бары русча гына эшли. Үз изоляция вакытында төрле сервислар, дәүләт хезмәтен күрсәтүче ярдәм.ру сайтының татарча версиясында һаман да бер татар хәрефе дә юк. Күрәсең, кайбер түрәләр һаман да татар теленә карашын үзгәртми. Кайдадыр бу системалы рәвештә дәвам итә, кайдадыр эшләп җиткермәү аркасында. Айза Шаймарданов, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы.